Чисталык 2 айлык кысаларында биздин ауыл жерликтеринде көбүсүндө системалар рәвештә традицияга кирген матур гадәтләр яшәп килә. Булар инде шәхси хуҗалыклар арасында үзенең йорт яны территориясенең чисталыгы буенча инде иң яхшы хуҗалык дигән конкурс игълан итеп, аның урам өлеше дә керә. Бүтән нигезләмә буенча инде бу һәм алар туган җирдә бүләкләнәләр. Менә моны инде һәркем үзенә өлге итеп алса иде. Бусы беренчесе. Бу 1 апрельдән башланып киткән чисталык 2 айлыгы әле бүгенге көндә авылларда кар булса да инде безнең күренә башлады кыш буена җыелган пычраклар һәм менә язның килүенә карап бу инде кар тиз эреп яшап тора. Шуңа күрә беренчедән инде моны авыл башлыклары тарафыннан социаль өлкәдә эшләүчеләр тарафыннан өмәлләр оештырып җыештырылса, минем инде халыкка мөрәҗәгать итәсем килә, һәркемнең үзенең территориясын чисталыкта тәртиптә тотсын иде. Аннан соң икенчесе бар. Безнең инде башкарма комитет каршында эшләп килә торган административ комиссия эшли. Алар да күзәтчелек итәләр, аларның рейдлары график нигезендә авылларда башланып китә алдагы атнадан. Һәм менә монда алар инде игътибар итәчәкләр йорт каршында торган төзелеш материалына ниндидер кирәкмәгән әйберләр, бик күпләп хәрәкәттә булмаган техникалар торганнары бар. Шуңа күрә менә буларда халык белеп калсын иде, бу инде авыл башлыклары тарафыннан гражданнарга җиткерелә. Менә буларда инде төрле менә янгын куркынычсызлыгы буенча әйтеп кителде. Бик тыгыз булган чиракта инде янгын сөндерү техникасы килеп җитә алмаска мөмкин. Килеп дип инде йорттан үтә алмаска мөмкин. Шуңа күрә бу инде янгын куркынычсызлыгы таләпләре нигезендә дә йорт каршында мондай техника я булмаса инде төзелеш материаллары туру тыела, торгызу. Менә булар елда куела торган таләпләр булып тора инде. Һәм тагын халыктан кергән тәкъдимнәргә тукталып китәсем килә. Электән менә без кечкенәрәк чакта дип әйтим инде иң югары культуралы йорт дигән элмә такта торадыр я. Менә моны инде нишләп бетерелде дигән сораулар керә. Бәлки инде менә шушы форматны да мин инде ул башкаларына тәкъдим итәсем килә кертеп җибәрергә. Чөнки нәкъ менә халыктан менә шушы сорау бар. Бу инде кеше барыбер менә берсеннән берсе күреп матурлыкка омтыла, акрынлашу дип әйтсәк тә була инде. Менә шушы матур традицияны күреп, халык инде берсеннән берсе тартылып, авылларыбыз тагын да матурланыр иде дигән тәкъдимем бар инде минем. Һәм моны искә алырга. 2 яз 2021 конкурсы игълан ителде. Бу инде безнең Татарстан экология һәм табигать ресурслары министрлыгы белән алып барыла торган чара. Һәм инде монда һәркем үзенең өлешен бу конкурста үзен сынап карый ала, үзенең өлешен кертә ала. Һәм инде бигрәк тә аның ахыры итогы шуның белән күңелле бит инде безнең барлык территорияларыбыз бу конкурстан соң һәм инде 2 айлыктан соң чистарып калырга тиеш була. Инде 2 яз 2021 акциясына килгәндә безнең монда номинациялар билгеләнгән. Иң яхшы мәктәп, иң яхшы балалар бакчасы, иң яхшы гаилә, иң яхшы предприятие, иң яхшы муниципаль берәмлек һәм инде иң яхшы ишек алды номинациялары булачак. Яңалык булып монда иң яхшы ишек алды номинациясы. Шуңа күрә әйтергә кирәк инде һәркем үзен шушы конкурста сынап карый ала, үзенең өлешен кертә ала. Гомумән инде чыннан да бик мөһим мәсьәләләр. Иң беренче чиратта ул үзебезнең гражданнарның исәнлеге, сәламәтлеге белән бәйле булса, икенче яктан инде үзебезнең эстетик яктан, рухи яктан матурлык ясау һәм инде үзебезнең шушы матурлыкта яшәү инде ул Актаныш халкының гомумән традициясы дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә барыбызга да исәнлек, саулык телибез һәм инде эшегездә уңышлар. Шулай гомумән матур гына яз айдарында матур гомер кичерергә насыйп булсын.